Татарстан Республикасы баш қаласы Қазан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш қалабызда көндізгі сағат 10. Сіз Татарстан радиосы тапшуларын тыңлайсыз. Иртәгә 27 сентябрьдә шәршәмбе көн аязучан болытлы һава, урыны белән аз гына яңгыр. Җил көньяк чыгыштан акрын тизлектә. Һава температурасы төнлә 0-дан 5 градуска кадәр җылы, туфракта 1 градустан алып суытачак һәм кырыл төшәчәк. Көндез һаваның температурасы 6 градустан 11 градуска кадәр җылыначак. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, көндезге тапшыруларыбыз шушының белән тәмам. Татарстан радиосын кич 18 сәгать 10 минуттан тыңларсыз. Тыңлагыз, Казан сөйлей. Татарстан радиосы эфирыннан шушы сүзләр беренче тапкыр яңгыраганга 90 елга якын гомер узган. Ә шәхсән үзем бу сүзләр белән эфирга инде 30 елдан артык чыгам. Минем беренче тапкыр Татарстан радиосының ишекләрен ачып кируемә инде 30 елдан артык. 1986 елның 6 апрелендә беренче тапкыр эфир дулкыннарыннан Казан сөйли дигән аваз минем тарафтан яңгырады. Диктор хезмәтенә беренче мәхәббәтем кайчан уянды дип сорасагыз, мин аны хәтерләмим. Бәлки ул мәктәп елларында ук булгандыр. Бәлки студент елларында ныклап берләнгәндер. Әмма шул әйберләр истә калган. Башлангыч классларда укыганда һәр атнаның җомга көнендә булса кирәк, тәрбия сәгатьләре үткәрелә иде. Менә шул тәрбия сәгатьләрендә класс җитәкчебез бер заман минем кулымда яшереп кенә укылган бер китап күреп алды. Мин аны парта астына яшереп кенә укыйм инде. Ул атала иде герой-пионерлар турында очерклар, язмалар. Кая нинди китап укыйсың дип алды да ул. Каралы бу бик кызыклы китап булырга охшаган бит. Без аны әйдәле киләчәктә тәрбия сәгатьләрендә бергәләп класста кычкырып укыйгалы дип миңа мөрәҗәгать иткәч, мин бик каты сөендем. Чынлап та алдагы атнада инде шушы китапны үзем белән бердә калдырып йөрмәдем мин, чөнки чыннан да ул матур тел белән язылган, тәрҗемә булса да бик матур тәрҗемә ителгән. Класс алдына чыгып, балалар алдына чыгып уку. Балалар дип әйтәм, классташларым тын да алмыйча шушы китапны укыганны тыңлаганнары әле дә хәтеремдә. Әйтәләр бит әле теге чебен чыкканы да ишетелә дип. 45 минут үтеп китә, звонок шалтырый, ләкин карыйм, әйтәм чыгып җигерерләр микән дисәм, бер бала урыннан кузгалмый. Әйтерсең теге гипнозланганнар, менә шулай ахырын көтәләр инде. Укытучы апабыз да, балалар бүгенгә туктап торыйк, чөнки бу соңгы дәрес инде 5нче дәрес булып үтә иде. Киләсе атнада дәвам иттеребез дип, шулай матур гына дәресне төгәлләп куя торган иде. Мин әле генә уйланам, шунда ук миндә менә шушы диктор һөнәренә ниндидер омтылыш уянгандыр дип уйлыйм, үземчә инде. Әгәр классташларым теге яратмасалар, укыганымны юк инде, бу укымасын, икенче кешедән укытыгыз апа дип әйтерләр иде. Мин шушы китапны ул күпмедер бер 5, 6, 7 атнага сузылгандыр, тулысынча укып чыктык, әйтеп торам бит. Шул кадәр теге бирелеп, онытылып тыңлаганнары әле дә хәтеремдә. Менә Тәлгать абый, сез бит инде озак ел, ничек дип әйтим, русча әйтсәк, почти Татарстан тавышы, шундый статуска ия. Менә шул үзегезнең дәрәҗәгездән файдаланган чаклар булдымы? Аны инде бер хезмәттәшем минем исемен дә әйтәм инде, Данил Ибраһимов язып чыкты, диктор ул дәүләт тавышы дип. Мин бу әйтемгә теге ниндидер аңлатма бирәсем килми.
Демәк, нәрсәдер шундай әйбер ята торгандыр нигезендә. Чынлап та безнең радио бит инде дәүләт радиосы дип санала, ул дәүләт структурасына керә. Шуңа күрә без дәүләт политикасын алып барабыз, аның политикасын пропагандалыйбыз. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәсем килә. Юк, мен дәүләт радиосы хезмәткәремен дип, кайда да булса, нәрсәдер булса даулап йөрмәдем. Гади генә, менә гади кешеләр ничек эшлиләр, шулай гомерем буе шулай эшкә килдем, эштән кайттым. Бернинди теге льготалар, нәрсәләр сорап йөрмәдем мин. Һич тә андый уй башыма килмәде. Минем җитәкчеләрем булай да хезмәтемне бәяләделәр. Теге бернинди нәрсә диләр әле? Танышлык, нәрсәдер аркасында булмады бер әйбердә. Хезмәтемне хезмәтемне күрделәр, бәяләделәр. Мин шул булган кадәрсенә бик шатмын. Сез менә бүгенге радиоларны тыңлыйсызмы? Хәзер бит инде диджейлар үкчәгә басты. Бүгенге радиоларны мин дөресен генә әйткәндә яратып, ул кадәр исем китеп, акылым китеп тыңлаганым юк, ләкин колак салгаштырам. Төрле моментлар була, күңелгә ятышлы тавышлар, теге татар телен камил әйтергә омтылган яшьләр, егетләр, кызлар очраштыргалый. Андый очраклар да бар. Әмма теге замана шаукымыдыр инде, ниндидер теге бер агым килеп керде бит менә бу 90-нчы елларда. Кетте төрле радиолар, төрле станциялар. Татарстан радиосы ничектер бу дулкында бераз теге нәрсә дип кенә әйтим инде. Игътибардан читтәрәк калды дисәм, ул кадәр дөрес булмас. Әмма ләкин ул үзенең кыйбласын югалтмады Татарстан радиосы. Бер вакытта да үзенең традицияләренә, матур эш алымнарына бер вакытта да хыянат итмәде. Безнең сәгатьләр саныбыз элек ничек булган булса, әле дә шулай эшлибез. Мин аеруча монда кемнең хезмәтен әйтеп китәр идем. Җитәкчебез, радио буенча җитәкчебез Тәүфыйк абый Сәгыйтовның хезмәтен. Белмим мин, әгәр шушы булгавыр мизгелләрдә, булгавыр дәврдә 90-нчы елларда әгәр Тәүфыйк абый шушы карапның башында рольне тотып бармаса, бәлким бу радионың алып бару спецификасы дип әйтәләр инде, үзенчәлеге яхшы якка үзгәрмәс иде дип уйлыйм. Чөнки беләсезме нәрсә? Татарстан радиосы ул гомер буена теге тел сагында торган радио. Иң беренче чиратта тел сагында торган радио. Менә минем исемә төшә Камал апа Саттарова һәр вакыт. Бу мәшһүр татар кызы турында бик күп сөйләп булыр иде, әлбәттә. Менә бер генә моментны искә төшерәм. Сораулар буенча концертлар була иде һәр вакытта да. Шунда бер сугыш ветеранының балалары хат язып җибәргәннәр. Әтиләрен бик теге хезмәтләрен бәяләп инде, сугышта күрсәткән батырлыкларын тасвирлап хат язып җибәргәннәр. Әтиләре хәзер каты авыру икән һәм ахырдан шундай үтенеч белдергәннәр. Әлеге хатны Камал апа Саттарова укыса, әтиебезнең яралары сызлавы басылыр иде. Ул аның тавышын тыңлап тынычлана, авырулары җиңеләя дип менә шундай хатлар килгән элек. Менә шушыннан чыгып та Татарстан радиосының нинди роль уйнаганын чамалап була торгандыр дип уйлыйм үземчә. Менә дөресен генә әйткәндә, теге радио өлкәсендә магиканнар бу Татарстан радиосында гына калдынды. Сез менә үзегезгә алмаш үстерәсезме? Бармы сезнең алмашыгыз? Алмаш. Һәм ул диктор булачакмы? Менә бит башка радиоларда диктор вазифасы юк. Алмаш дигәннән менә шунысын да әйтеп китик. Диктор дигән сүз Татарстан радиосында гына калды дип беләм мин. Чөнки ана сез әйтеп киткәнчә диджейлар дөньяны басты бит инде. Белмим, алар да яшәргә хаклыдыр, аларның да эфир дулкыннарында эшләргә хакы бардыр. Әмма ләкин менә тагын кабатлап әйтәм, Татарстан радиосында диктор дигән хезмәт бар ул, булыр һәм булачак та дип уйлыйм үземчә.
Әміне ғымымен азатлық кіші үшін нәрсені аңлата ул? Азатлық ул, так, еще раз. Барлыкка келгенде Алтын мөнбәр дигән матур исеме булган. Хәзер инде Казан Халыкара мөселман киносы фестивале дип кенә атала торган фестивальнең 13-нчесе дә үтеп китте. Сентябрьнең 1-е җиткәнен бүгенгедәй хәтерлим. Мәктәп бусагасын атлавыны ничек инде онытыйм. Укытучымның сүзләре әле һаман исемдә. Аның йомшак тавышы мәңге минем күңелдә.